Тукта, ты посмотри, пожалуйста, я там красиво выгляжу, а, у себя на телефоне. Ты все нормально выглядишь? Ну, матурман да қара. Матуринда ты что ж, куда же? Эй, көзлер тимесін! Айе, сәлем достар. Ассаламу алейкумлар. Яңа атнабызны башлап җибәрдек. Бүген бәйрәм көне, әйме? Безнең кичә бит инде. Бәйрәм бүгенгә күченде. Әйе, бүгенгә күченде. Безнең кичә нинди бәйрәм? Россия көне. Россия көне иде, дуслар. 12 июнь Россия көне. Иң мөһиме илебездә тынычлык булсын. Әйе. Я, нәрсә турында фикер алышабыз. Гөрләп сабан туйлар узды дип әйтебез икән. Сабан туйлар вакыты әле һаман дәвам итә. Дәвам итә. Бу атнада безнең шәһәрләрдә булачак инде. Алла берсә. Булай авылларда, районнарда булды. 11-е, 12-се, әйме? Шулай. Синеңчә ничектер әйме, менә миңа үземә авыл сабан туйлары күпкә күңеллерәк, кызыграк уза кебек. Казан. Әйе, Казан сабан туйларына мин чыгарга да яратмыйм. Чыкканым да юк. Ушым китми, нәрсә дип әйтмәкче булам? Авылныкында жон бар. Жонлы сабан туйлары. Русча әйткәндә тагын отыр, душевный бәйрәм әйме. Әйе. Менә шуңа күрә ул якынрак. Шәһәрнеке ул ни өчен генә теге галочка өчен генә ясалган. Ул менә шәһәр сабан туенда бар халык бер агым белән баштап бер якка бара. Аннан каядыр бурла да икенче якка тагы шул ук агып китә кебек. Менә син шушы агым белән барасың теге арттан чөнки итеп баралар сине. Барыбер авыл сабан туена кайтып ничектер күңел тарта иде. Жан ял итә. Монда күршен ятай, огына ятайбы. Юк инде бездә анда күршеләр юк. Юк, огына ятсыннар, ул бит нисеман теге бизәге сыман. Аңлыйсыңмы, сабан туеның бизәге кебек. Шалынып, просто аягына шалынып ягылган үзе. Белмәйм, сорарга кирәк үзеннән. 9 июнь көне әле унысын безнең Татарстаныбызның гына түгел, Рәсәйебезнең иң яшь шәһәренә 7 ел тулды да куйды. Әлеге шәһәрнең исемен һәммәбез дә беләбез, ул заманча исем Иннополис дип атала. Әйе. Мин кызык өчен дип әйтим инде, юри генә шәһәрләр исемлеген, яшь шәһәрләр исемлеген карап чыктым әйме. Нәрсәләр бар анда? Карыйк әле. Нинди шәһәрләр бар әйме? Самые молодые города. Мурино бар, Кудрово бар, булар, Ленинград өлкәсеннән, Иннополис бар, менә 3нче урында. Магаз бар. Монда бар хат Покачи, Огый дилдә бар, Башкортстан Республикасыннан. Ләкин карале, аларга бит инде күптәннән әле 30, 50, 40 яшь бит инде бу шәһәрләргә. Ләкин алар яшь шәһәрләр исемлегенә керәләр. Иннополисыбызга ни бары 7 генә. Һәм бу шәһәр, менә бу шәһәрләр арасында иң заманчасы. Инфраструктурага ни кагылышлылар. Аңа ни бары 7 яшь, димәк, алга таба әле үсәсе, үзгәрәсе, һәм тагын да заманчалашасы. Беләсең нәрсә, минемчә улар бер Казанга кушылачак кайчанда булса. Барман диде уйлар. Теге урысларда беләсеңме шундый матур әйтем бар. Поживем, увидим. Син сиздеңме соң әле? Син сиздеңме соң әле? Безнең Казанда барча Макдональдслар ябылган. Һәм тагы бер шундый хәбәр укыдым. Моннан соң Россиядәге барлык Макдональдсларда вкусно и точка дип аталачак. Тәмле. Һәм нукта. Битте китте. Яратам, битте китте. Вкусно и точка. Ничек сиңа бу ис? Юк. Сәйремен. Вкусно и точка. Мин каршы бу исемгә гомумән Макдональдс ул бер нидән булырга тиеш. Беләсең, бер сүздән. Ике сүздән торырга тиеш түгел. Беләсеңме ничек менә? Бәлкем татарлаштырсак без әйме. Менә кара, мак бит инде, мак танчык дип кушарга буладыр, әйме? Чөнки не мактаналар теге үзенең ризыклары белән тәмле. Мак тәп булсын, белмим. Бу йөри өчен мак лакова. Менә белмим без инде, менә миңа да бик ошамый. Ничектер менә бу вкусно и точка янына теге элеккеге совет чорындагы столовыйларның бер эмблемасы була торганы, бит кашык белән вилка, мен шуны коясым килә. Неужели безнең Казанда шундый креатив кешеләр яши? Ничек инде берәр нормаль исем таба алмады? Моны бит Казанлылар хәл итми. Моны бит Рәсәй хәл итә. Безгә Казанлыларга бирсәләр. Әйе, Рәсәй күләмендә дим бит исемдә буталып торам. Без сезгә креатив формада нәрсәдә булса чыгарыр, бирер сезгә яңа исем. Мәсәлән, белмим, мактанчык.
Shell ягулык станциялары шилтәре Россиядә эшчәнлеген T-Boil бренды атамасын алып дәвам итәчәк. Компания инде ребрендинг эшләрен башлаган дип хәбәр ителә. T-Boil фин бренды 1934 елда булдырылган һәм тармакта иң ире оешмалардан булып санала. Минем тексту. Синекеме? Ие. Нәрсәгә әйтәм, Shell Казанда минем машина булганда мин анда никтәдер инде. Нисек дип айталар, бензин саладыр шунда. Һәм тәхвалары шулай охшап. Shell'дамы? Әйе, менә Ирбисны син мактаган инде. Әйе, Shell'да беләсең, анда кахвадан бигрәк анда сосиска в тесте дигән әйберсе тәмле. Ипи янтыгы ипи бүленеп, эченнән индидер шундый тәмле сосиска салалар. Әйе, юк туктар, син ул нидә дә Ирбиста да шундый тәмле бар. Горчичный соуслар салып кит моннан. Менә Ирбисның кофесы тәмле, буларның нишләптер менә шул. Кофесы да тәмле, тегеләрнеке дә тәмле, буларныкы да тәмле, һәм ягылыгы сыйфатлы. Shell. Ни дисәгез дә. Менә моннан соң бүгеннән түгел инде. Иртәгәдәндер, берсе көннәндер T-Boil дип аталачак хәзер. Менә син бит инде безнең хәзер әле генә ягулык салу станцияләре турында сүз башладың, әйме? Минем дә бу темага кагылышлы бер шундый фикер алышу темасы бар дип әйтгәндә, әйме, безнең республикабызда, Татарстанда электромобильләр, электроавтомобильләр өчен 118 зарядка станциясе ачылачак икән. Менә шул. Кара районнарын әйтмәгәннәр. Менә 2024 елга, әйме, тагын 2 елдан соң дигән сүз бит инде. Гомумән Татарстан күләмендә шунда 174 зарядка станциясе булырга тиеш ди. Яра ачырлар аны. Бездә электромобильләр шу хәл күпме? Менә мин дә шуны сорамакчы идем. Кем җитештерә микән? Шуның бездә гомумән хәтта унау бар микән Казанда? Менә аны ачмыйча, әйме, гадәти бензин бәясен төшерсеннәр иде лучше. Менә теге станциялар төзелешенә киткән акчаны бәрабәренә. Әйме? Әз генә ягулыкны арзанайтсалар. Һәм Сабантуйлар темасын дәвам иттереп, шуны белә башладык, шуны белән йомгаклыйбыз. Йомгаклыйбыз, мин онытылган коллегам ярдәм итте миңа. 19 июнь җәмәгать. Кадерле Казан халкы, башкала кунакларыбыз. 19 июнь Казаныбызда шәһәр Сабантуе. Казанның үзәк Сабантуе дип әйтәләр мәне. 19 була бит, әйме, Казанда? 19 июнь бу атнада. Менә баштарак тапшыруыбыз башында авыл Сабантуе күпкә күңеллерәк дип сөйләсәк тә, сезнең барчагызны да хөрмәтле кунаклар Казан Сабантуена чакырып калабыз. Быелгысы узган елларга караганда шәбрәк узачак дигән хәбәр бар, чөнки ел сайын шулай дип әйтәләр. Һәм шуннан да шулай микән ул? Ел сайын матуррак микән? Тагын купшарак микән? Куәтлерәк микән? Кем белә микән? Безгә язырсыз әле, яме? Сабантуйларны үткәргәч. Мин соңгы Сабантуй кайчан гүләйт иттем мин соңгы Сабантуй? Син кайчан гүләйт иттең Казанныкында? Барганым юктымы ич? Гомумән барган юкмы? Юк, юратмыйм. Мин бер-ике тапкыр булган бардыр, һәм соңгысында һәм бу кайчан булды? 2006 елда булды бу. Бәттә шикән, 2006 елда. Хәзер безнең. Барып кайта әлсең быел. Сөйләргә сүзең бар. Әнә шунда күрешербез, алайса. Ассаламу алейкум. Саулыгыз.